Хак динемнең бөек һәйкәледер. Таш диварлар, аппак манара. Мөселманның Мәккә Мәдинәсе, изге җиргә килдем Болгарга. Мондый халәт башка булыр микән? Басып торам тарих ташында. Күктә йөзгән ак болытлар сыман, бөеклеккә җаным ашкына. Бабамнарның җаны иңгән ташлар, рухы күчкән ак таш диварлар. Дөнья халкы сукланырлык итеп яшәгән бит бөек болгарлар. Бәхет эзләп йөргән караваннар, мул җир сулы Идел буеннан, бөек дәүләт төзеп яшәр өчен Болгар халкы монда сыенган. Болгар булган җирдә иген уңган, ефәк җилфердәгән ай чыккан. Болгарларның күңел нуры булган гыйлем, зәвык, ирек һәм иман. Төньяк белән көнчыгыштан монда күңел җәүһәрләре агылган. Сәүдә иле булып бөек Болгар бар дөньяга чыккан, танылган. Ага базар кайнап торган ул чак, дөнья малы монда табылган. Сәүдәгәрләр сату итү өчен килгән бөек Идел юлыннан. Дәртле бию җыр һәм уен көлке, бай бирнәле туйлар гөрләгән. Болгар халкы матур гомер иткән, тормышлары алга үрләгән. Таң калдырып Болгар иле үзен көчле дәүләт итеп таныткан. Бөек манаралы мәчетләре, таш пулатлар җирдә калыккан. Идел ярларыннан яңгыраган бөек Болгар иле азаны, дошманнарның йөрәкләрен телгән, көнләштергән бу илнең даны. Динебезне, халкыбызны таптап, дошман килгән бер көн яу белән. Гөлбакчалы, гүзәл бөек илне тигезләргә теләп җир белән. Шәхри Болгарымның чал тарихы шушы җирдә тирән уелган. Ишелмәгән аның нигез ташы, көрәшләрдә һәйкәл куелган. Горурланып милли үткәнемә, сыйпап узам дивар ташларын. Дөнья халкы күрде Болгар илен, торгызуның чынга ашканын. Бүген исә барлык мөселманны Татарстан тартып үзенә, үткәненә һәйкәл генә түгел, ак юл салды туар көненә. Сүнмәс безнең тарих учаклары, Минтимердәй уллар булганда. Болгар бабамнарны шатландырып, чал тарихны барлап торганда. Изге сәяхәтләр юлын ача, Идел ана бөек Болгарга. Азан моңы дулкыннарны коча, хәтер уты яна бөек ярларда.